Карагыз әле, мен бер аңлап җиткермәдем. Бая узган чыгышта аерым бер худсовет комиссия оештырырга бу ничә кирәк? Бу гомумән бөтен башкаручыларга кабул торган булырга тиешме? Бу менә калса беләсеңме, хәтта җырга түгел, башкаручыларга, җырчыларга карата булырга тиеш дип уйлыйм мин. Кем сәхнәгә менергә лаек, кем юк. Кем сәхнәгә чыгып басып, тамашачы каршында җырларга хаклы, кем юк. Менә мәсәлән, минем нинди критерийлар буйлап бу гомумән һөнәр булырга тиеш. Бу һөнәргә ия булырга тиеш. Чөнки җырчы ул шулай ук пешекче, төзүче һәм белем экономист анда һөнәр. Аның белеме булырга тиеш. Юк, ул бит иҗат бит ул, бер яктан карасаң. Юк. Менә нәрсә ул белемсез иҗат, ул элеккечә хәвәскәрләр, аларның аерым майданчык. Профессиональ сәхнәдә бары тик профессиональ җырчылар җырларга тиеш. Автор башкаручылар. Автор башкаручылар ансы икенче мәсьәлә инде. Алар менә хәзер бер тыңлаучыбыз да язган WhatsApp'ка. Алар күбәеп китте, үзләре яза, үзләре җырлый дип, әйме? Менә минем нәрсәгә ачуым килә? Менә мәсәлән әйтик, менә хәвәскәр, ул үзе өчен җырлый, башкара, яздыра. Әйтик бер гаилә бәйрәмендә ул җырны ул башкара һәм туганнар улан плюска яздырган инде ул, үзе җырламый, авызын ачып тора микрофонга. Һәм шунда карале, сеңлем, энем, син шундый матур җырлыйсың икән бит дип туганнары мактанга ышанып, ул аны радиога алып килә һәм радиода әйләндерә, акча түли. Радиога алып килгәнче башта бер сыерын соя әле. 7 сыер булсын. Юк, тыңлаучыларга нишләргә син аларга хәзер шикләргә тәкъдим итәсең? Тыңлаучылар һәр даим язып торалар Илнар, WhatsApp каршында үзең беләсең аларны. Гомумән әйтергәндә. Кайберәүләрнең бит әле җыр өлкәсендә белеме булып та, менә син әйтәсең белеме булырга тиеш дип. Андыйларның да бит әле җырлау дәрәҗәсе югары дигән сүз түгел. Димәк, менә шуның өчен худсовет бар бит булырга тиеш бит инде. Худсоветта менә һөнәр дисәк тә җәмәгать, кайбер кешенең үзлегеннән була ул, осталыгы, сәләте, ул аның өстендә эшли, укый, белем ала һәм таныла алмый. Кайберәүләр инде ничә югары уку йорты тәмамлыйлар да, җырлавы шуның кадәр генә.